Хәерле иртә! Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясендә Чулпан Әмири. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген, 1 февраль, Казанда болытлы һава торышы. Кыска вакытлы Кар явуы ихтимал. Узган төндә көчле буран чыгу сәбәпле, юлларны кар көртләре каплады. ЮХИДИ идарәсе автомобиль йөртүчеләргә ерак юлга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Көндез һава температурасы 4, төнлә 8 градус салкын. Юлларда бозлавык. Игътибарлы һәм сак булыгыз. Гомумән, февраль ае аномаль җылы булыр дип фаразлый синоптиклар. Башка хәбәрләргә күчәбез. Республикада яшәүчеләрне ана теле онлайн мәктәбендә укырга чакыралар. Казан мэриясе матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, укулар лексика һәм грамматика буенча дәресләр, фильмнар һәм аудиороликлар нигезендә үткәрелә. Проект 72 бүлектән тора. Түләүсез онлайн мәктәп 2013 елда республика Президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган иде. Бу вакыт эчендә 142 илдән 150 меңнән артык укучы белем алган. Проектка теләгән һәркем кушыла ала, Ана теле сайтына кереп, алдан теркәлү узырга кирәк. Шулай ук Татарстан мәдрәсәләре һәм ислам югары уку йортлары шәкертләре арасында да татар теле, әдәбияте һәм татар халкы тарихы буенча республикакүләм олимпиада үткәреләчәк. Әлеге бәйге Татарстан мөфтияте һәм Россия ислам институты башлангычы белән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында уздырыла. Катнашырга теләүчеләр беренче апрельгә кадәр Экранда күрсәтелгән электрон почтага гариза җибәрә ала. Җиңүчеләр олимпиада нәтиҗәләре нигезендә һәр өч юнәлештә аерым билгеләнәчәк. Татарстанда һәр яңалыкны беренче булып гамәлгә кертү традициягә әйләнде. Саба аграр көллиятендә яшь һөнәр осталарының җитештерү сәнәгатендә робот техникасы компетенциясе буенча Инносаб төбәкара чемпионаты узды. Сабадан безнең чираттагы репортаж. Инносаб чемпионаты Россия төбәкләре арасында беренче тапкыр үткәрелде. WorldSkills хәрәкәтенең төп партнеры Япониянең Fanuc компаниясе һәм Саба муниципаль районының әлеге чемпионатны уздыру турындагы тәкъдимен республика Президенты да хуплады. Биредә робот техникасы белән кызыксынучы яшьләр көч сынашты. Конечно, для нас очень приятно и важно, что Зур шәһәрләрдә генә түгел, ә кечкенә муниципаль районнарда да заманча цифрлы технологияләр турында кайгыртулары күркәм күренеш. Чөнки бу хәзерге икътисад өчен мөһим, аның нигезе булып тора. Ә Россия төбәкләре арасында цифрлы үсештә Татарстан төбәкләре аерылып тора. Биредә һәр яңалыкны беренчеләрдән булып кулланышка кертәләр. Бүгенге көндә кызыксындырыр өчен ул кирәк ярыш. Кем нинди хәлдә, ничек. Нәрсәгә омтылырга? Инде менә бик зур рәхмәт дәүләтебезгә, безне менә шушындый бәләкәй генә районда да шуны оештырырга ярдәм итүләре, WorldSkills компаниясенә дә. Ну и шул ук вакытта менә бүгенге көндә Фанук компаниясе үзенең оборудованиеләрен куеп, шушы ярышны оештырырга булышты. Ярышларда биш команда катнашты. Күрше Ульяновски өлкәсенең Димитровград шәһәреннән, Мәскәү өлкәсеннән ике команда килгән иде, ә Татарстан данын Чаллы һәм Саба командалары яклады. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Казанлылар кешенең сыеныр урыны дип исемләнгән социаль проект волонтерлары була һәм мохтаҗларга азык-төлек җыелмаларын китерүдә ярдәм итә ала. Социаль тернәкләндерү һәм җайлашу үзәге кешеләрне билгеле бер яшәү урыны булмаган һәм авыр тормыш хәленә эләккәннәрне кайнар туклану һәм куну белән тәэмин итә. Приютлар адреслары экранда күрсәтелгән. Моннан тыш, оешма мохтаҗларга һәм күп балалы гаиләләргә адреслы ярдәм күрсәтә. Волонтер булырга теләүчеләр тулырак мәгълүматны шулай ук экранда күрсәтелгән телефон номеры аша да белә ала. Быелгы Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан Түбән Камадагы Халыклар дуслыгы йортында төрле милләтләрне чагылдырган курчаклар күргәзмәсе ачылды. Аның авторы Россия рәссамнар берлеге әгъзасы Альмира Мәҗитова. Коллекциядә 80 нән артык курчак бар. Күргәзмәдә исә шуларның утызы урын алган. Халыклар дуслыгы йортында гадәттәгечә төрле милләт моңнары яңгырый. Биредә кечкенә генә матур бәйрәм. Шәһәрдәшебез, оста куллы хатын-кыз, Россиянең Рәссамнар союзы әгъзасы Альмира Альберт кызы Мәҗитованың шәхси күргәзмәсе ачыла. Һәрбер курчакның, һәрбер нациянең үз. Үзенә генә хас булган билгеләрне күрсәтәсе килде. Чигү элементлары, бизәү элементларын һәрбер нациягә хас булган итеп ясарга тырыштым. Бер өстәлдә утызга якын курчак, һәрберсе төрле милләтне чагылдыра, удмурт, чуаш, үзбәк, әзербәйҗан, мари һәм башкалар. Альмира ханым белдерүенчә, бер курчакны ясау өчен бер атнадан бер айга кадәр вакыт кирәк. Останың иң күп вакыты татар кызын ясауга китә. Бу күргәзмә белән танышу, әлбәттә, бик кызыклы, чөнки һәрбер курчак, ә алар монда утыздан артык, һәрбер курчак шушы милләтнең тормышы, аларның милли бәйрәмнәре, аларның яшәү рәвеше белән таныштыра ала, чөнки шушы күлмәктә аның орнаменты да, аның тегелү рәвеше дә, аның баш киемнәре дә, барысы да, әлбәттә, халык турында бик күп безгә белем бирә ала. Альмира Мәҗитовага Халыклар дуслыгы йорты исеменнән Рәхмәт хаты тапшыралар. Оста куллы шәһәрдәшебезнең күргәзмәсен күрергә теләүчеләрне февраль азагына кадәр биредә көтеп калалар. Раушния Сибатова, Булат Әбделманов, Яңалыклар. Яңа татар пьесасы 2020 яшь татар драматурглар лабораториясенең финалына 11 яшь язучы чыкты. Пьесалары өч көн дәвамында Камал театрында укылды. Әлеге чарадан Динә Нәҗметдинова репортажы. Бәйгедә татар әдәби телен белгән 40 яшькә кадәр авторлар катнашты. Гаризалар 2 июньнән 20 июльгә кадәр кабул ителде. Бик игътибарлы булыгыз, сорауларыгыз булса, аларны без драматургка, авторларга җиткерергә тырышырсыз дип уйлыйм. Безнең ниндидер сөйләшү булсын иде. Һәрбер укылган пьеса күңел кылларын тибрәтә, шул ук вакытта көлдертә, кеше башында уй-фикер йөртергә юл куя. Туплы уен, Безнең өйнең йозагы, Тереләй күмелгән пьесалар Камал театрының артистлары кече залда укыдылар. Ә инде һәрбер пьесаның авторын тамашачы залында күреп була. Бу пьесаның идеясе күптәннән йөри иде инде башында, чөнки үземнең булган хәл бер 5 ел элек булгандыр инде. Ләкин ул вакытта әле мин пьеса язу турында уйлап та караганым юк иде. Ләкин менә шушы лаборатория вакытында Юлия Тупикина, Олжас Жанайдаров шундый темаларга, темаларга уйларга куштылар. Үзебезнең үзебез белән булган хәл турында язсагыз, кызыграк булачак дип. Һәм шушы искә төште ничектер, һәм ниндидер материаллар да бар иде инде, вербатим рәвешендә язылган, шуларга таянып яздым. Пьесаларның исемләре бик үзенчәлекле. Мәсәлән, Раил Рашитов үз иҗатын Тереләй күмелгән дип атаган. Ни өчен? Бу пьесаны язу идеясе миңа инде җәй көне килде һәм безнең остазлар ярдәме белән, ике остазыбыз ие, алар ярдәме белән язып чыктык. Һәм инде менә ниһаять бүген җимешен күрәчәкбез. Бик дулкынланам. Шулай дулкынланып көтәм инде. Төп герой тереләй җир астында күмелеп кала. Һәм инде ул үзен шунда калачак дип уйлап, үзенең үткәннәрен исенә төшерә. Ә тамашачылар әлеге чарага ял итергә, рухи азык белән тукланырга килгәннәр. Мин әлеге пьеса җылышында беренче тапкыр, лабораториядә дөресрәге, беренче тапкыр катнашам, дип әйтсәң дә була. Мин бу лабораториядә нәрсәләр көтәм? Әлбәттә инде Камал театрының репертуары тулыланыр дип кенә өметләнәм мин. Ә драматургларга килгәндә, менә Раилә Рәшитовны беләбез. Пьесалар укуның режиссерлары Рамил Гәрәев, Айдар Җәббаров, Лилия Әхмәтова. Соңыннан Юлия Тупикина анализлый. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Таһир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Тәмле суы, тәнгә дәва, челтерәп аккан тавышы күңелгә рәхәтлек өсти. Мамадыш районының Урта Кирмән авылында ике чишмә төзекләндерелде. Әлеге эшләр үзара салым программасы хисабына яңартылды. Шушы чишмәне бик яратабыз. Тәмле суы, шифалы су дип. Рәмзилә Әгълиуллинаның һәр иртәсе чиләк-көянтә асып, татлы су чишмәсенә сәяхәттән башлана. Аннан авыз иткәч, үземә көч, куәт алам, ди ул. Бу татлы суыбызга көн дә төшәбез без, әйеме, шушы чиләк-көянтәләребезне матур гына асып, урам буйлап киләбез. Бик тәмле суы, шифалы су дип, рәхәтләнеп эчәбез. Урта Кирмән авыл җирлеге башлыгы Булат Хәсәнов чишмә территориясендә башкарылган эшләр белән таныштыра. Иң элек өмә ясап тал агачларын, куакларны кискәннәр. Аннан авыр техникалар җир эшләрен башкарган, татлы су юлына вак таш түшәгәннәр. Төзүчеләр өскорма урнаштырган, авылдагы ике чишмә дә үзара салым программасы хисабына яңартыла. Бу максатларга 400 мең сум акча тотканнар. Ә менә монсы авылның Әрәмә чишмәсе. Цилиндрланган бурадан эшләнгән өскормасы кунак өен хәтерләтә. Аны эшләү 170 мең сумга төшкән. Төзелештән соң авыл тагын да ямьләнеп китте, ди Урта Кирмәдә яшәүче Фәния Мөхлисова. Чишмә инде ул безнең авылыбызның көзгесе бит. Аны инде берничек тә читкә калдырып булмый. Иң беренче чиратта безнең чишмәләр каралырга тиеш авыл авыл җирлегендә. Авылда яшибез бит инде. Гомер буе чишмә суы эчеп үскән балалар барыбыз тагын. Шәһәрдә яшәп, бер уч чишмә суын эчсәң иде дип гомер буе авылын сагынып яшәүчеләр бар. Ә авыл халкы бу яктан бик бәхетле. Саф сулы чишмәләр кул сузымында гына. Урта Кирмән авылы чишмәләре озак еллар авыл халкын сөендереп торсын иде. Чулпан Әмири, Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Бүген, беренче февральдән, Шаляпин исемендәге Халыкара опера фестивале башлана. Җәлил исемендәге опера һәм балет театры сәхнәсендә фестиваль 27 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Афишада 9 спектакль һәм 2 гала-концерт. Программада Пиковая дама, Турандон, Травиата, Трубадур һәм башка спектакльләр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда Хөкемдар тапшыруы, ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.